Бу атнада, ягъни 6 апрельдә халыкара спорт, 7 апрельдә бөтен дөнья сәламәтлек көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта спорт табибы, Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туристлык университетының фәнни тикшеренү институты медицина санитар хезмәт җитәкчесе урынбасары Рөстәм Якубов. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Рөстәм әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Спорт белән профессиональ шөгыльләнмәгән кешеләр өчен спорт медицинасы бераз аңлашылып бетми ул төшенчә. Аңлатып китегез әле. Нәрсәсе белән аерылып тора ул гадәти медицинадан? Спорт медицинасы ул профессиональ спортчылар өчен генә түгел, хәтта инде гади кешеләр өчен дә. Менә кем тели үзен сизәргә яхшы, кем үзен сәламәт сизәргә тели. Менә мин уйлыйм шулай бүгенге вакытта. Сәламәт яшәү рәвеше алып бару ниндидер шундый физик активлык белән шөгыльләнү дигән сүз бит инде, әйеме? Теге яки бу өлкәдә үзеңне сынап карау, физик күнегүләр ясый башлар алдыннан табиб белән киңәшләшергә кирәк дигән сүз. Ул әйбәт булыр иде, әйе. Нинди физик күнегүләр эшләргә, менә без инде таянабыз, менә шул кешенең әйтик состояниесына, әйеме? Һәм инде шунда без шунарга таянабыз да ниндидер инде рекомендациялар бирә алабыз кешеләргә, әйе. Һәм тагын нәрсә әйтергә теләгән идем. Без спортчыларны да инде тиге диспансеризация мәсәлән үткәрәбез. Профессиональ спортчылар шундый диспансеризацияны 2 тапкыр елына үтә. Гади кеше кайчан диспансеризация үткәне бар, әйеме? 4 елына 1 тапкыр үтсә, ул инде яхшы. Шуның өчен кеше үзен яхшы белми. Спорт табиблары әйтә ала, нинди спорт түрі белән шөгыльләнергә икәнен дә, әйеме? Кеше бит инде ул яши бәлкем аның берәр нинди хроник авыруы бардыр, әйеме? Бик шундый катлаулы дәваларга кирәк булган. Һәм ул ниндидер спорт белән шөгыльләнә башлый кисәктән генә, ул үзенең сәламәтлегенә зыян салырга мөмкин. Шулай да мөмкин булырга, әйе. Ниндидер шундый универсаль спорт төре бармы бөтен кешеләргә дә ярый торган? Иң куркынычсыз дип әйтәм инде. Иң куркынычсыз мин әйтим шулай юк. Ләкин мин куркытмыйм беркемдә, чөнки һәр спорт төрендә куркынычлар мөмкин булырга, һәм алар бар. Һәм инде шунда беренчедән мин уйлыйм, кешегә спорт төре беренчедән ошарга тиеш. Ошарга тиеш һәм кеше шул физик күнегүләрне эшләр өчен шул физик күнегүләрнең техникасын белергә тиеш. Дөрес, ясарга тиеш. Әйе, менә шунда инде ул бөтенесе дөрес эшләсә, дөрес ясаса, әйтик, йөгерү ул гади генә түгел. Авыртулар килеп чыгамы? Мин уйлыйм, килеп чыгарга мөмкин. Шуның өчен ул бөтен спорт төрләренә дә шулай менә инде бәйле, һәм шул техниканы кеше белсә, ул инде бик әйбәт булачак. Минем күз алдыма килә бу чыныктыру рәвешендәге шикелле, йөкләнеш азрак булырга тиеш баштагы этапта. Дөрес, этапность булырга тиеш, әйе. Без инде тиге гади физкультурадан, әйеме, үсеш менә шулай профессиональга инде килмибез, ләкин инде авырлыклар безгә инде җиңелрәк бирелә. Синең бит әле ул физик күнегүләр белән шөгыльләнүдән канәгатьләнү хисе дә булырга тиеш, әйеме? Икенче көнне бөтен җирең авыртса, ул эшне син ташлаячаксың. Кеше сизәргә тиеш, әйе. Менә мин уйлыйм, ул шундый этик биология белән, физиология белән салынган шундый әйбәт рәвеш, менә кеше әйбәт кенә физкультурада яки спортта катнашкан, әйтик, икенче көнгә үз тәнен әйбәтрәк сизәр өчен, менә шулай инде килеп чыга. Ул яхшы. Рөстәм әфәнде, шундый матур яз көннәре башланып китте, тиздән җәй, кешеләр җиңелчә киенеп йөриячәкләр, әйеме? Бөтен кешенең дә матуррак, сәламәтрәк, зифарак күренәсе килә. Сезнең нинди киңәшләрегез? Киңәшләр монда бик гади, күбрәк ял итәргә,
физик актив булырга, күбрәк саф һавада йөрергә, тәмле әйбәт ашлар ашарга һәм инде минемчә яхшы, күтәренке, кәефтә булырга кирәк. Рәхмәт. Шушы теләкләр кабул булсын. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт.